Hayırlı gün, istemsiz muhterem kollegalar. Bugün Tatar Inform matbuat üzerinde biz Kozan İdil Federal Üniversitesi'nin Filologiya hem Medeniyet ara Bağlanışlar İnstitutuna kilesi yılına okurga kırı turunda süyeşebiz. Bigirek de bizning indi Tatar tili bilen beyli bilgiçlikler kızıksındıra. Bizning bugünkü konaklarımız Radif Rifkatoğlu Jamaleddinov, Federal Üniversitesi'nin Filologiya hem Medeniyet ara Bağlanışlar İnstitutu direktörü, Ramil Mirzahitov, KFU'nun Filologiya hem Medeniyet ara Bağlanışlar İnstitutu dekanı, hem Elfiye Şavkatovna Yusupova, Şuşu İnstitutu'nun Gümumi Til Bilimi hem Türkologiya Kafedrası profesörü. Hayırlı gün, isemiz muhterem konaklar. Hem indi Radif Efendi birinci soru sizge bulur ki yası oku yılına biz minnana elik işe human tatbak dip süyeşeriz. Planlar nindi okuşular kabul edip sonları boyunca, büdjet urunları boyunca şunu sonlar. Hayırlı gün, hürmetli jurnalistler. Birinçiden çakırığınız için bek zor rahmet. Endi 20 iyunda kabul etүү kampaniyasına start berildi. Endi bir neçe gün devamında biz abituriyentlardan dokumentlar kabul etебиz. Былтыргы белән чагыштырганда, әлегә безнең саннар якынча шулай ук бара. Бәлки без эшебезне булай итеп оештырабыз. Мин кыска гына институт буенча мәгълүмат бирәмен. Аннан соң Рамил Хәмитович Мәлфия Шәүкәтовна безнең Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе буенча тулырак мәгълүмат бирделәр. Тулайым алганда безнең филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына кабул итү былтыргы күләмдә калды. Миңа калса журналистлар инде сез беләсез, безнең кабул итү эше я булмаса балаларны без ике юнәлешкә кабул итәбез. Аларның берсе бюджет урыннарына, Россия Федерациясыннан килгән бюджет урыннары, икенчесе студентлар үзләре я булмаса аларга эш бирүчеләрнең түләп укыта торган юнәлеше. Менә шушы Россия Федерациясыннан килгән бюджет урыннары турында сөйләүдән башлармын. Безнең бюджет урыннарыбыз әйтүемчә нигездә былтыргы күләмдә калды. Быел безнең институтка 365 бюджет урыны бирелде. Былтыр 363 иде. 2017 елда ул 337 иде. 2016 елда 342 иде. Күрәсез, күпмедер күләмдә бюджет урыннары артып килә безнең. Менә шушы 365-нең 106-сына без магистратура программаларына кабул итәбез, 259-на бакалавриат программаларына кабул итәбез. Нигездә без институтыбызга филология һәм педобразование булмаса мәгариф юнәлешенә кабул итәбез. Аларның саны шулай ук бар, кирәк булса без сезгә аларны җиткерәбез. Инде бүгенге көндә әйтеп үтүемчә прием кабул итү кампаниясы ул инде башланды. Димәк, без бар яктан да студентлар, абитуриентларны һәм магистратурага укырга килүчеләрне кабул итәргә әзербез. Быелгы кабул итү кампаниясының яңалыгы бар. Чит илдән безгә укырга кирүче абитуриентлар имтиханнарны читтән торып, ягъни онлайн форматта тапшыра алалар. Моның өчен шулай ук тиешле кабул итү материаллары әзерләнде. Һәм инде әйтеп үтүемчә, чит илләрдән абитуриентлар турыдан-туры имтихан тапшыра алалар. Шулай ук тагын бер моментка тукталып үтәсем килә. Безнең менә шушы Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбенә документлар кабул итү башка юнәлешләргә документлар кабул итүдән аерыла, сроклары буенча аерыла. Ни өчен? Чөнки әлеге югары мәктәпкә кабул ителгән программалар буенча безнең үзебез университет уздыра торган имтиханнар бар. Башка белгечлекләргә ул имтиханнар юк дәрәҗәсендә. Монда безнең үзебезнең имтиханнар булганга күрә без документларны 11 июльгә хәтле кабул итәбез. Мин моны инде әтәйнләргә, абитуриентларга аерым ассызыклап әйтәсем килә. Башка юнәлешләргә 25 июльгә хәтле кабул ителсә, менә бу югары мәктәп программаларына 11 июльгә хәтле. Сез каршы килмәсәгез, алга таба Рамил Хәмитович һәм Әлфия Шәүкәтовна
нәкъ менә югары мәктәпкә кабул итә торган программалар буенча мәгълүмат бирерләр. Рәхим итегез, Нәбилә. Хәерле көн. Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбенә быел да башка елларда кебек саннар бүлеп бирелгән Россия Федерациясе бюджетыннан быел без шул ук юнәлешләргә узган ел 3нче ел кабул иткән юнәлешләргә ук документлар кабул итәбез. Безнең югары мәктәптә быел дизайн дигән юнәлеш бар, узган елда бар иде, быел да бар. Узган ел 10 бюджет урыны иде, быел 8 бюджет урыны. Дизайн интерьеры дигән юнәлеш бар, интерьер дизайны. Узган елда, быел да шулай кабул итәбез. Быел безнең көндезге бүлектә 15, читтән тору бүлегенә 25 урынга кабул итәбез менә бу юнәлешкә. Музыка укытучыларын кабул итәбез. Музыка һәм өстәмә белем бирү дип аталау юнәлеш. Бу юнәлешкә шулай ук 20 бюджет урыныбыз бар. Булар безнең гомуми юнәлешләр. Безнең тагы татар теле һәм әдәбияты, кирәк тә сезне кызыксындырган юнәлешләр, татар теле һәм әдәбияты юнәлеше буенча дип белән, менә бу юнәлешләргә ниндирәк кабул итүләр быел? Педагогик белем бирү, татар теле һәм әдәбияты һәм инглиз теле дигән юнәлешкә 20 бюджет урынына студентлар кабул итәбез. Безнең мондый юнәлеш башка елларында бар иде. Өстәмә ул татар теле һәм әдәбият укытучылары һәм өстәмә инглиз теле укытучылары булып чыгалар 5 ел укыганнан соң. Башка елларны без төрле юнәлешләр белән алдык аны. Татар теле әдәбияты һәм Кытай теле юнәлешләр булды безнең узган елда. Татар теле әдәбияты, төрек теле юнәлешләр булды. Ә менә быел нәкъ менә татар теле әдәбияты һәм инглиз телен генә алдык. Төрек телләре, Кытай телләре быел юк. Әйткәнемчә 20 бюджет урыны. Һәм икенче юнәлеш бу инде филологик юнәлеш, практик филология, татар теле һәм әдәбияты, журналистика белән бергә. Теге мин алда әйткән юнәлеш, педагогик белем бирү юнәлеше 5 еллык булса, монысы моның 4 еллык. Бу нигездә тел әдәбият галимнәре, журналистлар, әдәбият белгечләре, тел белгечләре әзерләп торган юнәлеш. Булар инде мәктәпкә бармыйлар, башка юнәлешләрдә эшлиләр. Буларга бюджет урыны шулай ук 20 бюджет урыны. Узган ел монда бюджет урыны 15 кенә иде. Ләкин гомумән алганда безнең менә шу бакалавриат юнәлешләренә 2 юнәлешкә кабул итәбез дип әйттем, бөтен татар теле әдәбияты юнәлешенә 40 бюджет урыныбыз бар. Узган елда нәкъ 40 бюджет урыны иде. Шулай ук магистрлык юнәлешләренә дә кабул итәбез. Төп нигездә 2 юнәлешкә кабул итәбез татар теле әдәбияты буенча. Көндезге һәм читтән тору уку бүлегенә. Көндезге уку бүлегенә төрки телләр һәм мәдәниятара багланышлар дигән юнәлешкә кабул итәбез 15 бюджет урынына. Һәм икенче читтән тору уку бүлегендә шулай ук филология, хәзерге текст технологиялары, редакцияләү дигән 12 бюджет урыны бар. Менә кыскача гына бюджет урыннары турында быел кабул итү турында информация. Магистрлык юнәлешләренә кабул итү буенча безнең Әлфия Шәүкәтовна профессорыбыз киңрәк тә тукталып үтергән мөмкин. Тагын бер моментка игътибарыгызны юнәлтәсебез килә. Без әлегә менә бюджет урыннары турында нигездә сезгә мәгълүмат бирдек. Әлбәттә, моннан тыш, бюджеттан тыш кабул итү бар. Барлык программаларга да бюджеттан тыш кабул итү бар. Һәм аерым тагын бер юнәлешкә тукталып үтәсебез килә. 2018 елдан башлап безнең университетка республика заказы буенча педагогик кадрлар әзерләү өчен заказ бирелә. Былтыр әлеге заказ буенча без 125 бала кабул иткән идек. 125 баланың 50-се читтән тору уку бүлегендә укый, 75-е көндезге бүлеккә кабул ителгән иде. Бу елда нәкъ шундый ук программа буенча кабул итү планлаштырыла. Быел заказның күләме артты. Читтән тору уку бүлегенә былтыргы кебек 50, ләкин көндезге бүлеккә былтырга караганда күбрәк 100 бала кабул итәбез. Бу әлегә хәтле безнең институт һәм менә шушы югары мәктәп әзерли торган юнәлешләрдән бик нык аерыла торган программалар. Ягъни монда татар филологиясе, музыка, дизайн гына түгел, без мәктәп предметларының башка юнәлешләренә дә белгечләр әзерли башладык. Былтыр математика, информатика, Татар телендә бу. бу татар һәм рус телләрендә эшли ала торган белгечләр әзерләү турында сүз бара, билингваль программа.
Былтыр математика, информатика, тарих һәм җәмгыять белеме, музыка, өстәмә белем бирү юнәлешләре программасы көндезге бүлектә гамәлгә ашырыла башлады һәм читтән тору уку бүлегендә балалар бакчалары һәм башлангыч сыйныфлар өчен укытучылар әзерләү программасына кабул ителде. Быел да читтән тору уку бүлегенә балалар бакчалары һәм башлангыч сыйныф юнәлешләре буенча кабул итү оештырыла. Мин монда тагын бер моментка сызыклап үтәсем килә. Менә бу читтән тору уку бүлегенә балалар бакчалары һәм башлангыч сыйныфлар өчен кабул ителгән программага без бары тик колледжларны тәмамлаган балаларны гына кабул итәбез. Ягъни мәктәпне тәмамлап, әлеге читтән тору уку бүлегендәге балалар бакчалары һәм башлангыч сыйныфлар өчен тормышка ашырыла торган программага балалар кабул ителми. Һәм көндезге бүлеккә әйтеп үтүемчә 100 абитуриент кабул ителәчәк. Монда безнең биология, химия, математика, информатика, математика, физика һәм чит тел программасы. Бу Россиядә аналогы булмаган проект. Бүген көндә Россиянең бер генә төбәгендә дә мондый проект тормышка ашырылмый. Балаларның укулары өчен барлык чыгымнарны республика каплый. Моннан тыш көндезге бүлектә 4-5 укыган балаларга республика шулай ук стипендия түли. Стипендияның күләме 15 мең. Дөрес, әлеге стипендия буенча бүгенге көндә Мәгариф министрлыгы белән без сөйләшүләр алып барабыз. Бәлки стипендияның күләме күпмедер күләмдә, күпмедер форматта үзгәрер, башка форматка күчәр. Чөнки бүгенге көндә кабул ителү белән беренче семестрда балаларның барысы да 15 мең сум стипендияны алды. Икенче семестрдан башлап кемнәрнең билгеләренең 50%-тан артыгы бишлеләр шуларга гына түләнде. Кемнең 50%-тан азрак бишлесе сессия нәтиҗәләре буенча алар стипендияны бөтенләй алмады. Киләчәктә менә әйтеп үтүемчә Мәгариф министрлыгы белән сөйләшүләр алып барабыз. Бәлки гел 5-кә генә тапшырган балаларга 15 мең күләмендә стипендия түләргәдер дибез. 4-5-кә укучыларга 10 мең күләмендә һәм инде бер эшлесе булган студентларга 5 мең күләмендә түләп булса, әлбәттә балалар өчен бик уңайлы булыр иде. Кабатлап әйтәм, димәк 2018 елдан бирле әлеге программа гамәлгә ашырыла. Быел 2нче ел һәм быел без әлеге программаларга 150 бала кабул итәчәкбез. Һәм инде аңлавымча, бу дәүләт заказы буенча укыган студентлар алар эшкә дә урнашачак. Ягъни эш аларга гарантияләнә, шулай бит эш урыны. Менә бу программаларга без кабул итү барышында балалар белән, аларның әти-әниләре белән килешүләр төзибез һәм укуны тәмамлаганнан соң беренчедән аларга эш урыны гарантияләнә, икенчедән әлбәттә 5 ел күләмендә шушы тәкъдим ителгән урында эшләргә тиеш булалар. Рәхмәт. Шәүкәт, магистратура программалары. Хәерле көн. Мәгълүм булганча, магистратура югары белемнең 2нче баскычы һәм безнең югары мәктәптә бик кызыклы магистратура программалары бар. Традицион программабыз инде быел 3нче чыгарылыш ул программада халык культура мәдәният-ара багланышлары төрки телләр дип атала. Бу программада төрки телләр өйрәтелә. Татар теле белән чагыштырма планда казах теле, төрек теле өйрәтелә аерым курслар буларак. Һәм студентлар арасында бик популяр. Безнең тәмамлаган студентлар гына түгел, бу программада Россиянең башка вузларыннан килеп укучы студентлар да бар. Мәсәлән, Башкорт дәүләт университеты, Чуаш дәүләт университеты тәмамлаган студентлар быелгы чыгарылышта бар иде. Киләсе елга инде безнең билгеле бер базабыз бар. Әлеге программага керергә теләүче студентларның исемлеге бар. Алар арасында безнең факультетны тәмамлаучы, безнең югары мәктәпне тәмамлаучылар, университетның башка институтларыннан килергә теләүчеләр, мәсәлән, халыкара мөнәсәбәтләр институтыннан, шулай ук Башкортстаннан, Чуашстаннан килергә теләүчеләр һәм иң кызыгы чит ил студентлары да бу программада үзләренең белемнәрен күтәрергә телиләр. Мәсәлән, безнең Төркиядән 2 студентыбыз булачак. Алар бүгенге көндә университетның хәзерлек факультетын тәмамлыйлар. Шулай ук Кытайдан, Кореядан, Сириядән бу программага кирип укырга теләк белдерделәр. Алар инде килеп үзләренең
Türkologiya белән, төрки телләр белән, төрки әдәбиятлар белән кызыксынуларын әйтеп киттеләр. Һәм икенче программа, ул яңа программа, читтән торып уку программасы, ул текст технологиялары, текстларны язу, редакцияләү дип атала. Монда күбрәк журналистика юнәлешенә басым ясалыр дип уйлыйбыз. Һәм безнең бу программада укучылар текстларны ничек итеп язырга, аларны ничек мөхәррирләргә, редакцияләргә шул предметларның нигезләрен алачаклар. Киләчәктә копирайтер, спичрайтер кебек белгечләрнең башлангычы да шушы программада булыр дип өметләнәбез. Программага кабул итү шулай ук башланды. Монда укырга кергәндә, мәсәлән, түркология программасына укырга керү өчен гомуми тел белеменнән, икенче программага укырга керү өчен татар теле әдәбиятыннан берләштерелгән имтихан тапшырачаклар укырга кергән теләүчеләр. Бюджет урыннары бар. Түркологиягә, Рамил Хәмитов әйтеп үтте, түркологиягә 15 бюджет урыны, менә текст технологияларына 12 бюджет урыны бар. Рәхмәт. Хәзер инде сезнең сорауларга күчик. Мин исләренә төшерим, безнең онлайннан караучы коллегалар. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз булса, WhatsApp-тан юллагыз. 8927 037 91 10 безнең номер. Рәхим итегез, кемнәрнең сораулары бар? Рәхим итегез, Мәгариф. Алар өчен өстәлгән имтиханнар юк. Алар барысы да бердәм дәүләт имтиханнарын биреп керәләр. Һәр юнәлешнең үз дәүләт имтиханнары бар, үз бердәм имтиханнар билгеләре бар. Мәсәлән, математика, информатика бүлегенә керер өчен рус теленнән, җәмгыять белеменнән, математикадан кирәк егә билгеләре. Математика, физика бүлегенә укырга керер өчен рус теленнән, җәмгыять белеменнән, математикадан кирәк. Инглиз теле һәм икенче инглиз теле, иностранный язык, второй иностранный язык бар инде ул бездә. Анда укырга керер өчен инглиз теленнән кирәк, рус теленнән һәм җәмгыять белеменнән. Һәм 4нче юнәлеш биология, химия укытучысы булырга әзерләнүчеләр өчен шулай ук рус теле һәм җәмгыять белеме, 3нчесе биологиядән. Бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләре кирәк булачак. Читтән торып уку бүлегенә керер өчен без әйттек, анда 50 урын бар дип. Башлангыч мәктәп тәрбиячеләре, укытучылары һәм мәктәпкәчә тәрбиячеләр әзерли торган бүлеккә анда кирәк рус теле, математика һәм җәмгыять белеменнән бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре. Һәм менә безнең Мәгариф министрлыгы белән безнең университет хезмәткәрләре, укытучылары менә бу бөтен балалардан да алачаклар әңгәмә, собеседование. Шушы да кабул итеп бетергәч, алар барсы да татарча, русча белә ала торган балалар булган кешеләр. Рәхмәт. Татар информ. Быел бетерәчәкләр беренче тапкыр карарбыз, әйтербез, кемнәр ничек урнаштылар икән эшкә. Менә бу көннәрдә дәүләт имтиханнарын биреп бетереп киләләр. Алар барысы 36 кеше. Әйбәт кенә биреп чыктылар. Без аларның сораучылар бар. Нәшриятлардан да, менә бүген дә сөйләшеп утырдык, Татар информга да кирәк икән. Яшь белгечләр киләсе очрашуларда бездән информация булыр ничәсе бу көндә эшли. Гомумән татар филологиясын элегелектән тәмамлаган кешеләр бу көндә газеталарда, журналларда да, телевидениедә хәйран кешеләр. Түгел саннарын кызганычка каршы элекләрен әйтә алмыйм. Бүгенге көндә татар студентларының башка юнәлешләргә күчкәнен белмим. Менә мин декан булып январьдан бери эшлим, әле бер кешенең дә күчкәне юк январь аеннан соң. Аңа хәтле мин шул җирдәшләрнең битендә андый кешеләр булганы булмады. Без бит үстәмә белгечлек бирә. Төнесенә безнең татар теле әдәбияты укытучылары гына булып инде бер ничә ел хәзер 10 еллап бардыр инде андый гына белгечләр чыгармыйбыз без. 95 елдан бери инде. Безнең беренче белгечлек татар теле әдәбияты укытучысы булса, икенче белгечлек башка тел укытучысы була. Һәм менә быел узган ел укып бетергәннәрнең 90% инглиз теле укытырга китте мәктәпләрдә. Быел да менә укып бетерәләр, безнең быел бетерә
İngiliz tili укытучылары, татар теле укытучылары белән birlikte 35 кеше, Кытай теле укыта торган 10 кеше һәм төрек теле укыта торган 9 кеше. Аларны без менә нәкъ менә төрек телен, Кытай телен, инглиз телен укытырга да җибәрә алабыз һәм җибәрәчәкбез дә. Министерстводан белән шундый сөйләшүләр бар, мәктәпләр белән дә. Ул җирлегендә гадәттә бит сәгатьләр нагрузка җыю өчен берничә фән укыталар, укытучылар, шуңа күрә татар әдәбияты белән берлектән алар менә шушы әйтеп үтелгән юнәлешләр буенча да эш алып баралар. Инглиз теле укыта алалар, Кытай теле, төрек теле. Димәк, менә ачыклык кертик әле 90% инглиз телен укытырга китте дидегез. Бу татар инглиз теле белгечлеген үзләштергән студентлар турында. Мәктәпләрдә инглиз телен укыталар. Татар әдәбияты белән Татар теле әдәбияты белән берлектән. Әйе, рәхмәт. Педагогик киллиятләрне тәмамлаучыларны без кабул итәбез. Балалар бакчалары һәм башлангыч сыйныф укытучылары әзерли торган программага. Шунда гына безнең шушындый таләп бар. Киллиятләрен тәмамлау таләбе бар. Башка юнәлешләргә көндезге бүлеккә кабул иткәндә теләсә кайсы гадәти мәктәпне тәмамлаган баланы кабул итәбез, ләкин әлбәттә берничә шарты бар. Димәк, иң беренче чиратта әлеге балаларны шушы программаларга кайсыдыр оешма юлларга җибәрергә тиеш, ягъни юллама бирергә тиеш. Бу мәктәп булырга мөмкин, бу район мәгариф идарәсе булырга мөмкин, бу шәһәр мәгариф идарәсе булырга мөмкин, бу республикабызның мәгариф министрлыгы булырга мөмкин. Ягъни алар шушы юлламаны алып, республикабызның мәгариф министрлыгына килергә тиеш, мәгариф министрлыгына тапшыралар. Мәгариф министрлыгында әлеге база әзерләнә һәм бу база безнең федераль университетка тапшырыла. Алга таба шушы программаларга керергә теләүче балалар арасында конкурс оештырыла. Кемнәрнең балалары зуррак, шушы балалар инде кабул ителәчәк. Әлбәттә, монда соңгы сүзне республикабызның мәгариф һәм фән министрлыгы әйтә. Без әңгәмә уздырабыз, мәгариф министрлыгы белән бергәләп, үзебезнең тәкъдимнәрне әзерлибез. Шушы ЕГЭ баллары буенча кемнәр узарга тиешлек буенча алга таба инде мәгариф министрлыгы безгә исемлекне җибәрә. Әйтик, биология һәм химия юнәлешенә без менә шушы балаларны кабул итүегезне сорыйбыз дип язалар һәм бу балалар белән һәм аларның әти-әниләре белән турыдан-туры килешү төзелә. Мин инде менә әйтеп үттем, безнең бюджет урыннары барлыгы 365. Моннан тыш без тагын 500-600 бала кабул итәбез түләүле нигездә. Барлыгы безнең 900-дән артыграк, 1000гә якын бала кабул ителгән иде былтыр беренче курска. Быел да без якынча шулай булыр дип фаразлыйбыз. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Рамил Хашимов төгәлрәк әйтә ала. Безнең ел сайын суммалар бераз гына үзгәреп тора. Ул инфляция күләмендә генә арта. Укулар төрле юнәлештә төрлечә. Менә быел безнең Казан федераль университеты буенча инде приказ чыкты бу бәяләргә. Менә 2019-2020 елына түбәндәге бәяләр бар. Менә бу педагогик белем бирү юнәлешләренә татар теле, инглиз теленә дә шул исәптән безнең филология, журналистика белән булганда елына 128,592 сум. Бу көндезге бүлекләр өчен читтән торып уку бүлекләрдә 50,400 бер елына уку түләү. Һәм дизайн юнәлеше безнең кыйммәтле юнәлеш. Анда елга уку 251,000 бер ел уку бәясе. Бу бакалавриат буенча булды. Магистратура буенча түбәндәге көндезге бүлектә бүтән юнәлешләр буенча да магистрлар бер елга түләп укысалар, түләргә тиеш булалар 138,180 сум акча.
Читтән торып укучы магистрлар 1 елга түлиләр 57,600. Конкрет әйткәндә. Иң кыйммәтлесе дизайн булып чыга инде, Әйе. иң арзанлысы педагогик белем булып чыга, шулай ма? Филология 127 мең. Бер меңгә генә. Әзерләгәндә. Тагын сорауларыгыз? Бәлки мен тагын кыска гына мәгълүмат биреп китим. Орман безнең институтның башка югары мәктәпләренә кабул итү буенча менә калса, сезгә дә кызык булыр. Микрофон. Башка юнәлешләргә кабул итү буенча бик кыска гына мәгълүмат биреп китәм. Инде менә без бүген нигездә институтыбызның Абла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбе турында сөйләштек. Моннан тыш безнең институтта тагын 2 югары мәктәп бар. Аларның берсе Лев Толстой исемендәге рус һәм чит ил филологиясе югары мәктәбе, икенчесе Бадуэн де Куртыны исемендәге рус теле һәм мәдәниятлары багланышлар югары мәктәбе. Менә Бадуэн де Куртыны исемендәге рус теле һәм югары һәм мәдәниятлары багланышлар югары мәктәбе безнең нигездә чит ил студентлары белән, чит ил балалары белән эшли. Анда бүгенге көндә дөньяның барлык илләреннән дә дип әйтерлек килгән абитуриентлар, студентлар рус телен өйрәнәләр. Бүгенге көндә безнең институтыбызда гына 600 бала чит илдән нигездә менә шушы программа буенча белем ала. Димәк, безнең әлеге югары мәктәптә бакалавриат программалары да бар, магистратура программалары да бар. Һәм әйтүемчә, нигездә чит ил балалары, ләкин бу программаларга Россия балаларын да кабул итәбез. Алар да бик теләп, бик рәхәтләнеп укыйлар. Һәм 3нче югары мәктәбебез ул Лев Толстой исемендәге рус һәм чит ил филологиясе югары мәктәбе. Монда без рус теле әдәбияты һәм чит телләр буенча белгечләр әзерлибез. Шулай ук бик кызыклы программалар безнең, әйтик, рус һәм чит тел юнәлеше буенча программа бар. Ул мәктәпләр өчен әзерләүче программа, кадрлар әзерләүче программа. Ягъни безне тәмамлаган белгечләр рус һәм чит тел укытучысы булып чыгалар. Чит ил филологиясе, анда безнең тәрҗемә белән бара ул программабыз, квалификация, тәрҗемәче дигән квалификациядә алып чыгалар. Магистратура программаларын шулай ук әйтеп үтәсем килә. Мультилингваль юнәлештә балалар бакчалары өчен без белгечләр әзерлибез. Читтән торып укыйлар әлеге программада. Бүгенге көндә сез инде беләсез, безнең республикада да һәм чит башка төбәкләрдә дә бу юнәлештә эшләүче бик күп балалар бакчалары бар. Һәм әлеге юнәлешләрдә шушы балалар бакчаларында эшләү өчен без берничә телне белгән белгечләр әзерләп чыгарабыз. Һәм инде алга китеп тагын бер анонс ясыйсым килә. Барыгызга да мәгълүм, инде бүгенге көндә республикабызның беренче президенты яңа проектны гамәлгә ашыру инициативасы белән чыкты. Бу республикабызда полилингваль укыту оешмалары шелтәре булдыру. 20-нче елда әлеге проектка старт биреләчәк. Инде бүгенге көндә әлеге проектны гамәлгә ашыру өчен тиешле шартлар әзерләү буенча эш алып барыла. Безнең Казан федераль университеты әлеге уку йортларында эшләү өчен белгечләр әзерләү мәсьәләсен күтәрә һәм бүгенге көндә безнең уку йортына шундый поручение да бар республикабыз җитәкчелегенең, һәм без бүгенге көндә проект, дәүләт программасы проекты эшлибез. Алдагы очрашуларда без сезнең белән тагын да төгәлрәк, тагын да конкретрак бу темага сөйләшергә әзербез. Миңа калса бик кызыклы, бик вакытлы проектларның берсе һәм бик актуаль проект ул. Чөнки бүгенге көндә инде һәрберебез аңлый, бер тел генә белү ул берни дә түгел име? Ким дигәндә кеше 2 тел белергә тиеш, 3, 4, 5 тел беләсең икән, димәк син чынлап та инде бу заманда конкурентлыкка конкурент буласың һәм
инде тиешле дәрәҗәдә үзен теләгән эшкә, оешмага да урнашу мөмкинлеге, әлбәттә, андый кешеләрнең, андый белгечләрнең күпкә югарырак. Әлегә бүгенге көндә безнең инде бу юнәлештә күпмедер тәҗрибәбез дә бар. Программаларны эшләү белән без мәшгульбез. Ягъни киләчәктә теге яки бу фәннәрне татар телендә, я булмаса рус телендә укыта алучы белгечләр турында гына сүз бармый, теге яки бу фәннәрне инглиз телендә дә укыта ала торган белгечләр әзерләү мәсьәләсе безнең алда тора. Һәм миңа калса инде без аны бергәләп оештырып чыгарбыз һәм гамәлгә ашырырбыз дип өметләнәбез. Рәхмәт. Татар инфо. Түләүдә нигездә укучы студентларның бюджет урынга күчү мөмкинлеге бармы? Мәсәлән, бу барышында аларның куллану күрсәткечләре яхшырак булып чыкса. Әйе, андый тәҗрибә бар. Бүгенге көндә Россия Федерациясы норматив документларының да норматив документлары да бар бу юнәлештә һәм университетның норматив документлары да бар. Бюджет урыны бушау белән конкурс игълан ителә һәм әлеге конкурста шушы урынга дәгъва итүчеләр катнаша. Анда критерийлар билгеләнгән, кемнәр шушы критерийларга күбрәк туры килә, шул балалар әлеге бюджет урынына күчерелә. Ничәнче курстан укучы мөмкинлеге бар? Икенче курстан башлап. Курстан башлап. Әйе. Рәхмәт. Сөембикә журнал. Педагогик юнәлеш белән интерьер дизайны юнәлеше бигрәк икесе төрле инде. Икесе ярышкан, берсе яшел, берсе төньякка кебегрәк. Бернинди дә бәйләнеш юк. Ничек ул шулай сайланды интерьер дизайнер? Аның педагогик белемгә бернинди дә юк. Югыйсә, югары мәктәп педагогик кадрлар әзерләү белән шөгыльләнә. Беренчедән без педагогик кадрлар гына әзерләмибез. Әйтик, филология юнәлеше буенча ул педагогик кадрлар түгел. Интерьер дизайны ул Россия Федерациясында классификатор бар, белгечлектәр классификаторы. Шушы белгечлектәр классификаторында педагогик белем бирү юнәлешендә һәм безнең әлеге белгечлек буенча укып чыккан балаларның күпчелеге махсус колледжларга, техникумнарга эшкә урнашалар. Алар шушы киллиятләрдә, техникумларда мастер вазифасын башкаралар, я булмаса теге яки бу фәннәрне укыталар. Алар мәктәптә рәсемдә укыта алалар. Без аларга рәсем укыту нигезләрен дә бирәбез. Кабатлап әйтәм, бу Россия күләмендә расланган белгечлекләр классификаторы нигезендә шушындый белгечлек бар. Һәм әйтүемчә, алар мәгариф системасында, мәгарифның бик төрле баскычлары бар. Башлангыч мәктәп, урта мәктәп, урта һөнәри белем бирүче уку йортлары бар, югары мәктәп, алар югары мәктәптә дә укыта алалар. Шулайрак. Бу теге балалар килү кимегәч, җәлеп итү максатыннан ашырдыңызмы? Юк, бу программа безнең инде 2000 еллардан бирле гамәлгә ашырылып килә. Шактый 20 ел тирәсе без әлеге юнәлештә белгечләр әзерлибез. Рәхмәт. Әйе, сорау. Узган елны филология һәм мәдәният сутына минималь средний проходной балл исәпләнгән иде. 2018 елны татар теле әдәбияты һәм инглиз теле укытучыларына бер урынга 4,5 кеше иде. Конкурсны карасак инде һәм иң минималь балл 3 экзаменга 237 белән кертә алдылар. Димәк, бер экзаменга 83 балл дигән сүз инде. Журналист, татар теле әдәбияты һәм журналистика юнәлешенә кергәндә, анда 15 бюджет урынына 92 гариза керде безнең. Димәк, конкурс 6, булган бер урынга 6 кеше дәгъва иткән. Анда бераз түбәнрәк иде, 230 балл. Минималь балл 230 балл белән кереп киттеләр безгә. Ул 3нче елда шул чама булды. 230 тигәсе. Татар теле, музыка юнәлешенә, рәсем юнәлешенә
кирүүчүлөр имтихан тапшыралар. Өзүбүздүн университеттер имтихан. Шул турда да белки айтып кетерсиз. Üsteme imtihan Безнең Өзүбүздүн университет уздурган имтихан. безнең менә бит үзебезнең үк институт, үзебезнең коллектив уздыра берничә имтихан. Мәсәлән, татар теле юнәлешенә керүчеләр өчен татар теленнән имтихан уздырабыз без. Аның менә расписаниесе билгеле инде быел 24 июльдә була ул. Татар теленнән менә бу журналистикага килүчеләр дә, әгәр дә аларның, балаларның, абитуриентларның бердәм республика имтиханы нәтиҗәләре булмаса, ягъни бердәм республика имтиханы бирмәгән булса татар теленнән, алар безгә кереп татар теленнән имтихан бирә алар тест форматында язма имтихан татар теленнән. Нәкъ шундый ук үзебезнең имтихан бар рәсемнән. Рәсемнән имтихан менә бу дизайнга керер өчен, дизайн интерьерга керер өчен шулай ук бездә алар имтихан тоталар рәсемнән. Һәм өченче төр имтихан безнең музыкадан. Безнең менә быел беренче курска музыка укучылар әзерли башлыйбыз дип әйттек. Музыка һәм өстәмә белем бирү рус теленнән һәм җәмгыять белеменнән бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләрен килгәннән соң үзебездә ук алар музыкадан да имтихан бирәләр. Менә бу музыкадан имтиханга әзерләнер өчен, рәсемнән имтиханга әзерләнер өчен, татар теленнән имтиханга әзерләнер өчен бездә курслар да ачылды. Аның еллык курслары да бар. Менә бу июль башыннан 10 көнлек 2 атналык курслар да барачак. Рәсем буенча да, татар теле буенча да. Музыка мәгъәйен белем, башлангыч музыка белеме булу кирәктер инде. Башлангыч музыка белеме булу кирәк инде. Музыка мәктәбенең тәмамлаучылар килгәндә гадәттә. Моны дөрес итеп аңласагыз иде, бу өстәмә имтихан түгел. Гомумән югары уку йортына керү өчен, теге программага укырга керү өчен, я булмаса эш фәннән ЕГЭ кирәк, я булмаса инде менә бу очракта безнең Иҗади юнәлешләр дип атала. иҗади юнәлешләр, я булмаса татар теле әдәбияты юнәлешләре шунда ук керә инде. Монда безнең икесе ЕГЭ, өченче имтиханны без үзебез кабул итәбез. Шуңа күрә дөрес аңлау булсын иде. Өстәмә имтихан түгел бу. Шушы эш имтихан турында сүз бара, аларның берсен безнең уку йорты укытучылары үзләре кабул итә. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз калдымы, коллега? Әгәр сораулар булса, Вы сказали, что на целевое обучение оно принимается. Целевое обучение. Да. 5 лет они обязаны проработать. Я правильно понимаю, что имеется в виду работа в районе? То есть они в район должны будут уехать? Или они кто-то останется в Казани? Вы знаете, там разницы нет. То есть они направление откуда привезут. Если из района, из сельской местности, соответственно, они туда будут направлены. Если из города, если есть такая потребность, соответственно, они пойдут тогда в городскую местность. С кем То есть составлен договор? То есть эта программа не для подготовки педагогических кадров для работы в сельской местности. Если имеется сегодня потребность, Министерство образования и науки Республики Татарстан подтвердит о том, что через 5 лет именно вот в эту образовательную организацию потребуется учитель математики и информатики, соответственно, заключается соглашение, выпускник после завершения возвращается в эту школу, в эту образовательную организацию. Я правильно понимаю, что они, в принципе, могут все эти 5 лет преподавать на русском языке, то есть не обязательно на татарском языке? Программа называется «Подготовка педагогических кадров для работы в билингвальной образовательной среде». Соответственно, если сегодня такая потребность есть, да, соответственно, они могут преподавать и на русском языке. Но при этом мы и перед нами поставлена такая задача: данные выпускники должны владеть 2 языками, чтобы они могли преподавать по окончанию вуза и на русском, и на татарском языке. Понятно, что они будут подготовлены таким образом, то есть у них будет возможность, но со стороны, так сказать, объективно, будет ли им предоставлена возможность преподавания на татарском языке? Это уже зависит от работодателя, от самой образовательной организации. Обучающиеся вот по этим программам, они проходят усиленную подготовку по татарскому языку. В прошлом году принимали на эту программу и не совсем хорошо владеющих татарским языком. На протяжении вот этого учебного года
они уже подтянулись, и мы со студентами, как мы уже договорились, до окончания третьего курса, и учебный план так составленный, они уже должны выйти на уровень владения татарским языком, на уровень B2, C1. Это если по европейской шкале смотреть. Sıralarınız var mı tabi? Sıralarımız masanın kolay konferensiyasını tükedik. Hem de bu kabul ettiği kampanyasının neticeleri boyunca tağın bir şuraşıp söyleşiriz deyip gelişik. Yarayın mı? Rahmet. Güzel rahmet. Sizge var. Rahmet. Rahmet.